Hayırlı gün isenmesiz. Яңа ғасыр каналында Qonun, Parlament, Cemiyet программасы. Аны мин Фәйрүзә Мәҗитова дәүләт сайтыннан алып барам. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына тукталырбыз. Ә хәзер бүгенге чыгарылышның төп темалары. Өлкәннәр озак яшәсен, авылда торып калучылар артсын. Апаста бердәм Россия көннәре узды. Гаиләдә җәбер зулымны саклаучы канун проекты. Булырмы ул? Тәнзилә апа Шишмә төзекләндергән Буа Нурлаты иң чиста җирлек эколидер конкурсына нәтиҗә ясадылар. Табибларга катлык дәвалау сыйфаты һәм пациентларның хокуклары. Медицина турында зур сөйләшү бу атнада Мәскәүдә Россиянең закон чыгаручылар советы утырышында узды. Татарстаннан анда дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Аның фикеренчә, профессиональ кадрлар әзерләү ил икътисады үсешенең нигезе. Мәсьәләне системалы рәвештә хәл итәргә кирәк дип саный ул. Әйтик, Татарстанда моның өчен һөнәри уку йортлары каршында ресурс үзәкләре эшли. Максатчан укыту программасы бар. Көннең икенче яртысында Фәрит Мөхәммәтшин халыкара хезмәттәшлек мәсьәләләренә багышланган комиссия утырышында да катнашты. Сугыш чоры балаларына ярдәм, медицинадагы үзгәрешләр, туучылар саны кимү. Бу атнада әлеге мәсьәләләрне Фәрит Мөхәммәтшин Апас районында күтәрде. Монда бердәм Россия көне узды. Тулырак Рания Абдрахманова. Алар маршрутындагы беренче тукталыш Апас үзәк хастаханәсе. Биредә быел демография илкүләм проекты буенча гериатрия бүлеге ачылган иде. Фәрит Мөхәммәтшин бүген табибка килүчеләр белән аралаша. Гериатрия өлкән яшьтәгеләрнең авыруларын тикшерү, профилактика чаралары күрү, дәвалауны үз эченә ала. Монда мөмкинчелек бар реабилитация ягыннан күбрәк эшләргә, потому что физ лечение бит инде көнендә 10 көн, 14 көн каралырга тиеш. Элекке санаторийларыбызны искә төшерсәк, анда 21 көн яталар иде. Хәзер менә шушы отделение булган рәвештә инде без аларга мөмкинчелек бирәбез озаграк ятарга. Ярты ел эчендә монда 600 кешене кабул иткәннәр. Бик уңайлы, бик әйбәт. Врачларда бик әйбәт. Беренче бер отделениедә булган бик тә яхшы инде. Яхшы, элек алай түгел. Ничек тормышлар? Ничего в целом. Елны яхшы гына тамамлыйбыз. Авыл җирлегендә яшәүчеләрне нинди мәсьәләләр борчыганын Фәрит Мөхәммәтшин партиянең җирле җитәкчеләре белән очрашуда белеште. Беренче чатта бар су проблемасы. Безнең җирлектә 5 авылда урта балтайда чиста су белән эшләнде. Район ярдәм итте бу мәсьәләдә район хакимияте. Безнең урта балтайда су белән күстимәсен проблем юк. Югары балтайда бераз бар. Әкренне үзара салым акчасына эшлибез. Кеше бакчада эшләдек. Шемәктә шулай эшлибез. Безнең анда актив спонсорларыбыз бар. Моннан тыш Апаска күрше тирә районнардан коммерцияле булмаган оешма вәкилләре дә җыелды. Алар өчен махсус укыту мәйданы оештырылган. Алар биредә тәҗрибә уртаклашу, монда оешмаларны социаль шелтәләрдә тәкъдим итү һәм төрле юридик аспектлар турында сөйләшә. Әйтик, хәзерге вакытта Койбыш районы вәкилләре чыгыш ясый. Фәрит Мөхәммәтшин алар белән дә аралашты. Ярдәм итсеннәр. Хотя бы подпишут вас на газеты в эти больницы, в эти школы, в эти интернаты престарелых. А может, телевизор купят? Купят. Мы покупали, я сам баулы возил. Значит, телевизор по их просьбе, самовар там дарил. На газеты ежегодно подписывают, журнал республиканский. Фәрит Мөхәммәтшин Россия президенты проектларын тормышка ашырганда халык фикерен исәпкә алырга кирәклеген ассызыклый. ТАССРның 100 еллыгы турында да үз фикерен җиткерде. Программалар төзеп, бездә аны зурлап, шулай үткәнен искә алып, кешеләрне кем хезмәт иткән ул елларда өлешен керткән бүгенге республиканың үсешенә бөтенесен искә алырга дип ниятлибез. Шулай итеп, менә киләчәк яңа еллар белән тәбрикләп, бу очрашуларда канәгать булып калабыз. Районда туучылар саны кими. Апаслылар бу хәлне төзәтү өчен нинди чаралар оештырып булуы турында хисап эшләргә тиеш. Башкортстан Татарстанның медицина өлкәсендәге тәҗрибәсе белән кызыксына. Сырхауханәләр, ФАПлар, заманча медицина җиһазлары. Булар турында Фәрит Мөхәммәтшин Башкортстан делегациясе белән күрешеп сөйләште. Очрашуда парламент башлыгы проблемаларга да тукталды. Кадрлар белән тәэмин итүдә яңа алымнар кирәк. Бу мәсьәлә авыл җирендә аеруча кискен. Татарстанда илкүләм проектларның тормышка ашырылуы, ТАССРның 100 еллыгына әзерлек турында да сүз барды. Гаиләдә җәбер зулымны ничек булдырмаска? Бу атнада дәүләт сайтының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары берлеге шул хакта фикер алышты.
Алар Дәүләт Думасына кертелгән канун проекты турында сөйләште. Әлеге документ гаилә әгъзаларының хокукларын билгеләячәк. Кызганыч, өйдә чыккан тавыштан кыйнап үтерүгә кадәр барып җитү очраклары бар. Декабрьдә Менделеевскида булган хәлне искә төшерү дә җитә. Канун чыгаручылар гаилә әгъзаларын яклау өчен нәрсә тәкъдим итә? Алга таба. Это тема о проекте федерального закона о профилактике семейно-бытового насилия в Российской Федерации. Әлеге мәсьәлә турында сөйләшергә Мәрхәмәт хатын-кыз депутаттар берлеге төрле министрлык, иҗтимагый оешма вәкилләрен, кеше, бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилләрне чакырган. Мәсьәләнең актуальлеген саннар күрсәтә. Ел саен республикада 14 меңнән артык җинаять гаиләдә кылына. 7 меңнән артык гаиләдә я әни, я әти кеше эш кеше. Моны балик булмаганнар белән эшләүче республика комиссиясе дәлилли. Это довольно-таки такая скрытая тема, да. Не каждый человек, который попал вот в семейно-бытовое насилие, он готов раскрыть это, да, в том числе обратиться в органы правоохранительные, потому что, как показывает практика, это тоже не самый лучший вариант, потому что иногда получается, что какие-то агрессивные меры по отношению того, кто это сделал, происходят. Да? И здесь закон больше не карательный, а он именно направлен на профилактику и работу тех субъектов профилактики против вот этого насилия. Парламентның социаль сәясәт комитеты рәисе Светлана Захарова әйтүенчә, гаиләдәге җәбер золымны булдырмый калу алымнары турында Дәүләт Думасында 2016 елдан бирле сөйләшәләр. Тик гаилә әгъзаларына җинаять кулдан саклап кала алмыйлар. Хәзерге җинаять кодексы әти белән әни, картайган әти белән өлкән балалар арасындагы тавышны чыгармау түгел, ә чыккан тавышның нәтиҗәләрен анализлау, сәбәпләрен ачыклауга корылган. Сегодня у нас профилактикой занимаются все. И Министерство труда и социальной защиты, да, они выявляют. Министерство здравоохранения проводит свою тоже работу, МВД. А вот какой-то, наверное, связки нету. Да. В Уголовном кодексе прописаны меры наказания, да, но мы сегодня, это уже когда факт состоялся, насилие, да, но нет именно мер профилактики. Яңа канун проекты проблеманы алдан кисәтүгә, гомумән булдырмый калуга юнәлдерелергә тиешле депутатлар. Матвиенко заявила, что Совет Федерации берет эту тему в разработку и готова инициировать закон по данному вопросу. Госдума провела совсем недавно круглый стол обсуждения этой проблемы, и там точки зрения прозвучали самые различные, и за принятие дополнительных, более жестких, может быть, мер реагирования на домашнее насилие, и категорически противники принятия таких дополнительных мер, потому что есть точка зрения, особенно ЛДПР ее ярко заявили относительно того, что такие меры, они могут привести к обратному результату и к усилению как раз жестокости и насилия. В любом случае, вообще эта тема, на мой взгляд, должна рассматриваться более широко. Она должна выходить вообще на темы социального положения нашей семьи. Октябрь айында Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары белән кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил хатын-кыз игътибары дигән кайнар линия оештырган иде. Телефонга 80-нән артык мөрәҗәгать килде. Зарлар, күз яшьләре, гаепләүләр. Шуңа әлеге утырышта депутатлар социаль яклау, мәгариф министрлыгына гаиләдәге ызгышларны, фаҗигаләрне булдырмый калу алымнары турында тәкъдимнәрен җибәргә кушты. Это будет лечение лиц от алкогольной зависимости, трудоустройство людей и организация непосредственно досуга для самих несовершеннолетних. Яңа федераль канунда балалар әти-әни хокукы төгәл күрсәтелмәгән ди әлеге җыелышта катнашучылар. Гаиләдәге җәбер золымны булдырмый калу юнәлешендә яңа проектка бик күп өстәмәләр кертергә кирәк дигән фикерләр әйтелде. Дәүләт Советының чираттагы сессиясе 24 декабрьдә узачак. Парламент президиумы бу атнада шундый карар кабул итте. Көн тәртибендә республика кануннары балик булмаганнарга никотинлы, әмма тәмәкесез матдә сатуны тыю. Закон проекты хакында фикер алышуга парламентка кермәгән партия вәкилләрен дә чакырырга җыеналар. Хөкүмәт сәгатендә исә тарифлар буенча мәгълүмат тыңланачак. Ә хәзер реклама, безнең белән калыгыз.
Табигать сагында торган иҗтимагый хәрәкәт, уку йорты, предприятие, масса күләм мәгълүмат чарасы. Бу атнада пирамидада 2019 елның эко-лидерларын бүләкләделәр. Елга суларының чисталыгы, әйләнә-тирә мөхиткә сакчыл караш, җитештерүдә һавага зыяны булмаган технологияләр куллану. Зур эш башында гади гражданнар тора. Иң яхшы проект авторлары белән без дә очраштык. Үзләре үк әйтеп тора, 8200 кешене берләштергән чиста булсын хәрәкәтенең төп максаты шушы. Табигатьне сакларга яшь натуралистлар кечкенәдән өйрәнә. Каждый из нас ведет такой дневник юного натуралиста. Татарстанда экологияны саклау юнәлешендә йөзләп проект бар. Иң алдынгылары «Эко-лидер» республика конкурсында лауреат исеме ала. 13 номинация буенча 40-тан артык җиңүче. Акционерное общество «Таиф». Республиканың нефть химиясе предприятиеләре җитештерүдә табигатькә зарары булмаган технологияләр куллана. Мы очень промышленно развитая республика, и вопросы экологического производства, использования экологических технологий приобретают все больше и больше значения. Это касается каждой территории, это касается там, где нет даже крупных заводов, вопросы экологии, утилизации отходов, решение проблем сохранения водоемов, чистоты воздуха еще раз поднимается с новой остротой и населением республики. И я думаю, совершенно справедливо опасения, которые в мире поднимаются по сохранению уже даже не просто рек, озер, водоемов и территорий, лесов, но и океанического пространства. Шашин исемендәге Татнефть гаммави оешмасы конкурсның абсолют җиңүчесе дип игълан ителде. Быел алар 5 елга исәпләнгән 4-нче экологик программаны тәмамлаган. Ул оешмага 35 миллионга төшә. Киләсе елга 5-нче программага тотыначаклар. Компания к вопросам экологии. И это не дань какой-то моде, а в компании прекрасно осознают важность этого вопроса, и поэтому мы им занимаемся уже на протяжении многих лет. Кайбер авылларда иң чиста урам, иң чиста ишек алды кебек бәйгеләр уздыралар. Махсус комиссия контрольдә тота. Бик-бик тигәнәкләр үсеп утырган авылларга штраф та салалар икән. Ә бу аның нурлы җирлегенә ул кагылмый. Алар бүген беренче урында. Һәрбер кеше үзенчә, үз юнәлешен, үз өлешен кертмичә генә экологик чисталыкка җитешеп булмый торгандыр инде. Менә безнең авыл җирлегендә без һәр вакыт чисталыкка, пөхтәлеккә, һәр вакыт үзебезнең тирә-юньнең матур, гүзәл булуын телибез. 1 апрельдән 1 июньгә кадәр санитар 2 айлык була. Менә без бу вакытта үзебезнең эшчәнлекне башлап җибәрәбез. Бу ел дәвамында һәм 1 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Гади гражданнар да ярдәм итә. Балык бистәсеннән Тәнзилә Пашарапова авыл чишмәсен төзекләндергән. Бу эшне башкару җиңел булмады. Мин җыллык пенсиямны банкка җыеп бардым. Пар каратымның пенсиясе белән яшәдек. Менә мин акча артыннан кумыйм. Менә шушы булган акчаларымны да килгән сәдакалар мин абыстай вазифасын үтим, Коръән укыган җирдә килгән сәдакаларны аерым җыеп барам. Менә шушы тилмерүчеләргә, коляскада утыручыларга, җануннан калган кешеләргә мин шуларны илтеп барам. Менә мин әлхәмдүлиллаһи үземнең туган авылыма шушы истәлек бүләк иттем, мәңгелек истәлек бүләк иттем. Мин бик шатмын. Инде мин тыныч кына китә дә алам. Экология темасын яктырткан журналистларын да бүләкләделәр. Республиканские средства массовой информации на татарском языке. Гельманова Гульгина Мансуровна. Эко-лидер конкурсы Татарстанда 16-нчы тапкыр узды. Монда өлкәннәр дә, балалар да катнаша. Нәниләр рәсемнәр ясаса, өлкәннәрнең үз проектлары. Иң мөһиме ул һәркемдә табигатькә сакчыл караш тәрбияли. Бу атнада дәүләт сайты тормышы, депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә парламент көндәлеге. Районнарда эш рейтингы төзү ТАССРның 100 еллыгын бәйрәм итүгә аерым игътибар һәм сайлауда активлык. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан Яңа гасыр хәрәкәте югары советы җыелышында шундый бурыч куйды. Әгъзалар быел 12 мең мөрәҗәгать кабул иткән, шуның 70% уңай хәл ителгән. Татарстан Яңа гасыр хәрәкәте киләсе елда да хәйрия эшен, ярышлар уздыруны, акция, бәйгеләр, экологик конференцияләр, ватанпәрвәрлек тәрбияләүне дәвам итәчәк. Почаще будем собираться, будем использовать форму работы выездную, Алсу Абдрахмановна, с выездом на место. Бугульму к Никитину, так Бугульму,
Значит, поедем куда там? На тот спортзал пойдем, сходим. Или куда надо. Но нам надо на следующий год очень серьезно и активно поработать. Татарстанның бердәм Россиялеләре инглиз теле буенча мәҗбүри бердәм дәүләт имтиханын 2022 елда кертүгә каршы. Партия әгъзалары Россия күләмендә узган видеоэлемтәдә шундый фикер җиткерде. Чараны яңа мәктәп федераль проекты вәкилләре оештыра. Алар инглиз теленнән имтиханны мәҗбүри итү буенча төбәкләрдән фикер җыя. Илнең күп санлы төбәкләре шул исәптән Татарстан да әлеге эшкә тотынырга иртә дип саный. Янәсе мәктәпләрдә укучылар да әзер түгел. Җайлы укыту методикасы юк. Чит тел укытучылары да җитми. Тәкъдим Думага юлланачак. Калса башта безнең укытучыларны хәзерләргә кирәк. Аннан соң әти-әниләр белән бик күп эш алып барырга кирәк. Бөтен укытучылар, мәктәп директорлары барыбызда башка чит телләрдә сөйләшергә, өйрәнергә кирәк. Безнең республикада яшәүче Үзбәкстан гражданнары туган җирләрендәге парламент сайлавында тавыш бирә. Мондый мөмкинлек Казандагы Үзбәкстан консуллыгы тырышлыгы белән беренче тапкыр оештырылды. Сайлау 22 декабрьдә булса да, Чүпрәле, Тәтеш, Буа районнарында яшәүчеләр тавышларын алдан биреп куйды. Хәер, андый мөмкинлек бар. Бу хокуктан файдаланып Буадагы сайлау участогына 59 кеше килде. Гомумән Үзбәкстан парламентын сайлауда Татарстанда яшәүче 25 мең үзбәк катнаша ала. Ирак булганга күрә инде сайлауларда Үзбәкстанда катнаша алмаганыбызга бер күңелебез нишап тора иде. Менә хәзер мөмкинлек бар, менә бик шәп, бик әйбәт. Яхшы, менә беренче тапкыр катнашабыз, Татарстанга килеп, сайлыйбыз менә депутатны Үзбәкстаннан. Если ранее у нас было только 2 избирательных участка в России. Элек Мәскәү һәм Новосибирскида 2 генә сайлау участогы булса, быелдан сайлаулар күп төбәкләрне кылычлый. Бу нисбәттән тудырылган шартлар өчен рәхмәт җиткерәсе килә. Быел Татарстан иҗтимагый палатасының 5нче чакырылыш әгъзаларының вәкаләтләре чыга. Алар 2016 елдан алып 19 елга кадәр эшли һәм бүген дәүләт советында шушы 4 еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясадылар. Иҗтимагый палата 70 әгъза, 8 комиссия, 22 эшче төркем, 150 эксперттан торган гражданлык институты. Алар җәмгыятьнең төрле өлкәләрендә эшли. Торак мәсьәләләре, шәһәр мөхите, торак коммуналь хуҗалыгы һәм башкалар. Приоритетным в отчетном периоде оставалось участие общественной палаты в реализации. Быел иҗтимагый палата әгъзалары илкүләм проектларны тормышка ашыруда катнашты. Комиссия әгъзалары эшче төркем составында эшләде. Халык белән аралашып, аның ихтыяҗларын өйрәнде. Коммерцияле булмаган 292 проект соңгы 3 елда 469 миллион сумга Россия президенты грантын алган. Илнең иң яхшы проектлары исемлегендә Анжела Вавилова фонды, Яңа гасыр хәрәкәте, Ретта синдромыннан интегүчеләргә ярдәм берлеге кергән. Яңа проектлар да барлыкка килә. Дальше нужна им социальная реабилитация. Эшкечелеккә бирелеп, соңрак даваланып чыккан хатын-кызларга Нечкәбил конкурсында җиңүчеләр булыша башлады. Бу матди ярдәм түгел, аралашу, киңәш бирү, эшкә урнашырга ярдәм итү. Бизнес белән коммерцияле булмаган оешмаларның уртак проектлары бар. Ятимнәргә ярдәм, табигатьне саклау. Мохтаҗларга алар ярдәм итәләрме? Бу организациялар. Ә безгә ярдәм итәләр бизнес. Менә мондый организация, менә мондый организация. И бу организациянең кем ярдәм итә аларга репутациялары үсә. И аңар клиенты, партнеры күбрәк инде тартыла. Бөтен Россия халык фикерен алу үзәге тикшерүе күрсәткәнчә, Россиялеләрнең 17% гына җәмгыятьне гадел дип саный. Хәйрия һәм иҗтимагый оешмаларга ышанучылар 30% гына. Ышанычны арттыру буенча Татарстан иҗтимагый палатасының киләсе 6нчы чакырылышына эшләргә кала. Депутатлар ветеранда кунакта. Светлана Захарова белән Артур Габдуллаҗанов 92 яшьлек Алексей Моторинның хәлен белде. Ул актив кеше, Татарстанның футбол, хоккей командалары өчен җан атучы. Рубин Уникс баскетбол клубы өчен сувенирларны да үз куллары белән ясый. Командаларга юкәдән менә шундый кечкенә чабаталар үреп бүләк иткән. Левченко бистәсе урманына 8 чакрым җәяү барып мунчала җыя. Кул буыннары авырта, чабата үрә торгач кимеде ди. Җырга моңга гашыйк кеше, Тальян гармунда уйный. Алексей Моторин Бөек Ватан сугышы хатирәләрендә яңартты. Орден медальләрен дә горурланып күрсәтә. Сталиннан алып Путинга кадәр илнең барлык җитәкчеләре кулыннан бүләк алган ул. Депутатлар актив ветеранны якынлашып килүче яңа ел җиңүнең 75 еллыгы белән котлап, Фәрит Мөхәммәтшинның бүләген тапшырды. Яңа татар җыры дип аталган өр-яңа проект башлана. Аны киң җәмәгатьчелеккә депутатлар, шагыйрь, композитор, җырчылар, театр әһелләренә тәкъдим иттеләр. Конкурсның максаты авторларның иң яхшы җырлар иҗат итүгә этәргеч бирү. Яңа башлангычны президент Рөстәм Миңнеханов хуплый. Әлеге конкурска авторлардан яңа җырлар көтәләр. Ул репертуарны баетыр дип өметләнәләр. Шушы залда без сезнең белән
Бүгін республикамыздағы яңа тағын бір бик матур башлангычның шаһитләре. Дөрес, җыр сәнгатендә республикамызда гамәлдә бик күп иҗади конкурслар бар. Гәрчә аларның һәрберсенең үз максаты, үз бурычы, үз вазифасы дигәндәй. Әмма ләкин безнең милләткә, халкыбызга Рифат әйткәнчә, авыз тутырып әйтә торган яңа татар җыры да бик кирәк. Һәм инде һичшиксез ул туачак яңа татар җырлары, бәлки ул бер генә дә булмас, җиңүчеләре аз булуга карамастан, бу иҗади конкурста бик күп безнең композиторлар, шагыйрьләр, җырчыларыбыз катнашыр. Киләсе елда Татарстанның 12 районында торучы яшь гаиләләр торакка субсидия алырга мөмкин. Бу федераль программада катнашып барлык таләпләргә җавап бирүче җирлекләр. Аңа республиканың 18 районы дәгъва кылган. Бу юлы Казан, Чаллы, Түбән-Кама, Әлмәт, Арча, Бөгелмә, Лаеш, Биектау, Нурлат, Саба, Ютасы, Алабуганың яшь гаиләләренә социаль ярдәм күрсәтеләчәк. Программада 35 яшькә кадәрге парлар катнашырга мөмкин. Аларга җирлекнең башкарма комитетында исәпкә басарга кирәк. Субсидия торакның 35%-на кадәр бәясен каплый ала. Мәсәлән, 2 балалы гаилә 1,3 миллион сум акча алырга мөмкин. Олар яңа ел тылсымына чын күңелдән ышана. Әкият Күршәк театрында аз керемле һәм күп балалы гаиләләр мөмкинлеге чикләнәннәр өчен хәйрия чыршысы узды. Аны ел саен Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берләшмәсе оештыра. Чарага депутатларның барлык районнарыннан 250 бала чакырыла. Алар өчен чыршы тирәле яңа ел тамашасы, татлы бүләкләр һәм Дисней төшләре спектакле әзерләнгән иде. Мин беренче мәртәбә килдем монда Казанга, мин бик шат. Беренче мәртәбә күрәм бу чыршыларны. Без бабайдан бүләк алышын биргә җырларга өйрәндем. У нас 16 женщин-депутатов, и у каждой из них есть семьи, есть подопечные учреждения, есть проблемы и заботы, которые в предновогодние праздники могут решаться по-особенному. Тепло, по-доброму. И дай Бог, чтобы вот эта елка была замечательной для наших детей. Бүгенгә менә шушылар игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.